Казан шәһәре, сәгать кичке 5. Без актерлар йортында, сәхнәдә Сара Садыкова җырлары яңгырый. Тайсырның от казанган һәм халык артисты, Россиянең от казанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге, хезмәттәге батырлык өчен медале иясе Сара Садыкованың тууына 114 ел. Шул уңайдан үткәрелүче тарихи истәлек концерты бу. Һәм әйтергә кирәк, бер атна эчендә икенче тапкыр куелучы концерт. Беренчесе аның 6 ноябрь көнне зур концертлар залында узган иде. У нас программа, значит, бүгенге концерт, например, посвященный езелыгына республиканың тастырның, шуңар күрә прямо Ленинның декретыннан алып, бүгенге хәтле менә шулай программа бара. Ну, безнең анда, конечно, сокращенный булды дома БКЗда. Монда без, конечно, үзебез хозяева, и вот без и первое отделение бар, и второе отделение бар. Әлфия апа мөрәҗәгать иткән, мин шатланып, чын күңелдән бу концертларга катнаша башладым. Һәм шушы 10 ел эчендә бик күп кенә Сара Садыкованың җырларын ачтым үземә. Һәм гомумән халыкка ачтык. Өр-яңа бер кайда да җырланмаган җырларны күп җырладык. Бүгенге концертта да булачак ул җыр, андый җырлар. Сара Садыкова үзенең иҗат гомерендә 400-гә якын җыр, 30-дан артык спектакльгә музыка, инструменталь әсәрләр яза, 2 музыкаль комедия иҗат итә. Нәрсәсе белән аерылып тора Сара апаның җырлары? Сара апаның җырлары алар кешене матурлыкка, чисталыкка чакыра торган җырлар. Алар безгә канат куя торган җырлар. Алар берничә буын безнең татар халкын тәрбияләп үстергән җырлар. Вокал өчен дөрес итеп язылган, гадилеге дә бар, шул вакытта тирәнлеге дә бар. Нинди генә теманы алмасын, төрле темаларга багышланып язылган җырлары бик күп Сара апаның. Миллилеге белән аерылып тора. Сара Садыкованың мирасын туплау, халыкка танытуга аның бердән-бер кызы Әлфия Айдарская зур өлеш кертә. 1999 елдан башлап концертларын оештыра. Бүгенге чара да аның хезмәте. Әнисе истәлекләрен туплап китаплар бастырам. Бу юлы да Әлфия Айдарскаяның кулында яңа китап. Ул рус телендә 1 ел эшли уланы, тулысынча үз акчасына 200 дәнә дә бастырган. Республика Татарстан, молодежный, вечерний Казаннар, һәммәсе керде инде, нинди газетлар булды урысчанда. Аннан үзем язып калдырган концертлар биргән идек Мәскәүдә. Шулай язып бардым инде ул концертларны. Менә алар да кирәк булды. Бик күп иде. 200-дән артык җырлары радиода язылган иде. Анда полный списокларны керттем, потому что ул списокларда полностью язылган иде. Не дип, кем кайчан язылган, кем белән язылган, керттем. Бөтен аның дипломнарын, почетный грамоталар, полный список. Мин язган, Сара Садыкова үзе язган хатлар. Китапта шулай ук балет биючесе Әлфия Айдарскаяның иҗаты турында да истәлекләр тупланган. Быел Әлфия Айдарская үзе дә 95 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Гомумән алганда Сара Садыкова мирасын саклау, таныту китаплар белән генә шикләнми. Ел аралаш калфаклы сандугач дип исемләнгән фестиваль конкурс уза. 2021 елда ул 11-нче тапкыр уздырылачак. Бүгенге концертта 2019 елда гран-при алган Орча районы егете Кәрим Закирҗанов та бар иде. Сара Садыкова 1906 елның 1 ноябрендә Казан шәһәрендә туа, кызлар гимназиясендә белем ала. Аннан Казан педагогия техникумында укый. 1921 елда Сара Садыкова Буз егет драмасында 1-нче тапкыр сәхнәгә чыгып, җырлап уйнала торган Сәхип Җамал ролен башкара. 1922-1928 елларда Сара Садыкова Чайковский исемендәге Мәскәү дәүләт консерваториясендә укый. Аннан Казанда Татар дәүләт академия, Татар опера һәм балет театрларында 1986 елның 7 июнендә вафат. Кешеләрдән качып, үзем генә табигать белән сөйләшеп, серләшеп, күземнән яшьләр агызып, күңелемне сафландырып, бик күп киләр. Шушы кырларда чыкты. Тормышта ул шундый непрактичный кеше. Ул үзе әни буларак миңа строгой була, но вместе с тем бик наивный кеше иде, кешегә ышана торган шундый. Кешеләрне
яхшы яктан гына күрә торган кеше. 2021 елда Сара Садыкованың тууына 115 ел. Юбилейга әзерлек инде башланды ди Әлфия Айдарская. Мәскәүгә концерт белән җыеналар. Аннан чаралар Казанда узачак. Минем теләгем менә мондый концертлар оешканрак һәм югарырак дәрәҗәдә булсыннар. Без Сорапа белән горурланырга тиеш. Минем иң зур хыялларымның берсе Казанның бер матур җирендә Сорапага һәйкәл ачсыннар дип әйтәсем килә минем. Глия Садыкова, татарлар, Казан.